Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Төзелеш эшләре дәвам итә. Наил Мәхдиев яңа бассейн һәм Рус драма театры төзелешен тикшерде. Бер атна эчендә 2 тапкыр күбрәк Чаллыда грипп белән авыручылар саны 70%-ка җиткән. 1 апрельдән йөк машиналары хәрәкәтенә елдагыча чикләүләр кертелә. Искәрмә дә бар. Алар кемнәргә кагыла? Чаллыда берничә социаль мәдәни объект төзелеше дәвам итә. Шәһәр мэре Наил Мәхдиев иртәнге киңәшмәдә журналистлар белән бергә эшләрнең барышын бәяләде. Беренче нокта юбилейный йөзү бассейны. Ул 19-нчы мәктәп һәм 77-нче гимназия арасында Шишкин бульварында урнашкан. Объект демография милли проекты һәм спорт тормыш нормасы федераль программасы кысаларына төзелә. Бассейн бинасы төзелеше май айында тәмамланырга, июньдә ул тест режимында эшли башларга тиеш. Хәзер объект 70%-ка әзер. Аның гомуми бәясе 279 миллион сум тәшкил итә. Биредә 2 бассейн булачак. Өлкәннәр өчен 25, балалар өчен 10 метр озынлыкта. Коры йөзү залда каралган, тамашачылар өчен трибуналар бар. Бирегә көн саен 600 кеше йөрер дип көтелә. Будет использоваться в первую очередь для того, чтобы занимались плаванием дети 2 школ. Рядом 2 школы. Общая численность учащихся более 3000 детишек. Поэтому объект нужный и важный. У нас любой объект, который строится, всегда заполнен более чем на 100%. Киләсе нокта Рус драма театры бинасын төзү урыны. Объектны Шулман проспектында Тантаналар сарайы янәшәсендә төзергә ниятлиләр. 4 катлы бинада 500 урынга исәпләнгән тамаша залы булыр дип көтелә. Аның өчен 4 гектарга якын җир бүлеп бирелгән. Театр һәм Тантаналар сарайы арасында 200 машинага исәпләнгән гомуми парковка булачак. Как документация будет разработана, как будет определен источник финансирования, в 2020 году мы можем приступить к началу строительства здания Русского драматического театра. Такие себе, мы будем говорить, ближайшие задачи ставим. Шулай ук бу районда полилингваль мәктәп төзү планлаштырыла. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Машина йөртүчеләр игътибарына Татарстанда 1 апрельдән 30 апрельгә кадәр төбәк һәм районара әһәмияткә ия булган юлларда зур йөк машиналары өчен хәрәкәт шикләнәчәк. Бу чара язын автомобиль юлларының җимерелүен булдырмау өчен уза. Ләкин әлеге үзгәрешләр барлык транспортка да кагылмый. Аерым алганда пассажир автобуслары азык-төлек продуктларын, хайваннарны, дару препаратларын, орлык фондын, ашламаларны ташу белән шөгыльләнүчеләргә искәрмә каралган. Аерым очракларда зур йөк машиналары хәрәкәтенә махсус рөхсәт булырга мөмкин. Моннан тыш 20 майдан 31 августка кадәр барлык төбәк автомобиль юлларында көндезге температура 32 градустан югарырак булганда, авыр йөк ташый торган транспорт өчен хәрәкәт иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр шикләнәчәк. Саклык беренче урында имени йорт программасы кысаларында янгын турында хәбәр итү җиһазы урнаштыруның яңа этабы башланды. Аны күп балалы гаиләләр фатирларында урнаштырачаклар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре җиһазны урнаштырып, аның ничек эшләү хакында сөйләргә тиеш булачак. Татарстан президенты йөкләмәсе белән быелгы язда 84 меңнән артык шундый җиһаз куелачак. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда бер атна эчендә грипп белән авыручылар саны 2 тапкыр арткан. Роспотребнадзор мәгълүматларына караганда, көчле респиратор вирус инфекцияләренең 3435 очрагы теркәлгән. Соңгы атнада грипп белән авыруның 70 очрагы чакланган, шуларның 37се балаларда. Узган атна белән чагыштырганда авырулар саны 8%-ка арткан, авырулар саны 65%-ны тәшкил итә. Чаллыда беренче тапкыр чит телләре буенча Евразия лингвистик олимпиадасы узды. Төбәк мәйданчыгы Яр-Чаллы дәүләт педагогика университетында оештырылды. Укучылар немец, инглиз, француз, кытай, итальян һәм испан телләрен белүдә үз көчләрен сынады.
Финал турында катнашучылар күп түгел, бирге иң көчлеләр җыелды. Олимпиаданы үткәрү өчен Мәскәү лингвистика университеты проректоры Инара Гусейнова килде. Ребята смогут получить высокие баллы и высокие дивиденды, потому что если они являются или становятся победителями или призерами этой Олимпиады, они получают очень высокие шансы быть зачисленными в самые лучшие вузы, ведущие гуманитарные вузы Российской Федерации. Евразия Олимпиадасының финалына шәһәрдәшебез Ирина Дербышева да чыкты. Кыз 77-нче гимназияның 11-нче сыйныфында укый, инглиз телен өйрәнә. На самом деле было, наверное, не очень сложно, но все-таки уровень достойный, я считаю. Шолы педагогия университеты ел ярым Мәскәү дәүләт лингвистика университеты белән тыгыз хезмәттәшлектә. Бу чаралар үткәрү генә түгел, яңа укыту программалары булдыру мөмкинлеге дә бирә. Сентябрь аеннан биредә машина төзелеше һәм автомобиль төзелеше өлкәсендә мәдәният ва коммуникацияләр программасы буенча белгечләр әзерләүнең яңа профиле ачылачак. 3 яклы килешү төзеләчәк. КамАЗның корпоратив университет һәм Мәскәү лингвистик университет белән һәм бездә филология факультетының яңа специальность булачак. Техник переводчик әзерләргә җыенабыз. Мондый белгечләр хәзер безгә бик кирәк. Укуларын тәмамлаган белгечләр 2 университет дипломын алачак. Яңа белгечлек әзерләү юнәлеше филология факультетында Мәскәү университеты һәм КамАЗ корпоратив университеты белән берлектә ачыла. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгінгі шулар, мен Алина Валиева, сізге оңышлы эшатналары тілеп, сау болашам, ихтибарыңыз үшін рахмет. Ведущие производители мебели на всероссийской выставке «Мебель, деревообработка, станки и инструменты 2020» с 11 по 14 марта в ВЦ «Экспо Кама».